Бисмиллахиррахманиррахим. Жаннарыбызға рахат, тәннарыбызға сихат беруші. Күндәлік мәшақатларыны бізден айырушы. Бүтін Дүния Татарлары Конгресінің Башқұртстан вәкілдігі. Һәм Башқұртстан Татарлары Милли Мәдәни Автономиясының Бүйік Ислам тәғлиметіне бағышланған дини, іштимағи программасының бүгінгі шығарылышын тәқдим итәбіз. Ассаламу алейкум, ғазиз милләт. Сезләргә бу мөбарәк айның һәр көненә җәүһәр күңел төребездән бер сөю китердек. Теләдек ки, бу мөхәббәт белән авыз ачыгыз. Дугалар белән, тәухидләр белән, салаватлар белән килдек. Рамазанның бәрәкәте белән килдек сезләргә. Өмет белән, сагыш белән, бер җылы сүз белән килдек. Рамазанның бәрәкәте белән килдек сезләргә. Я Рабби, қалбымның иң нишке қыллары тілге келсе де, шүкірлерім бітмәс сымақ. Ниғметлеріңнің һеч бірсіне. Хөрмәтле тамашачылар, бүгін мәхтәбәр шәхсләребез рубрикасында бөтен Россия мөслимәләр бірлігінің, Башқұртстан мөслимәләр бірлігінің жетекшісі Уфа баш қалабыз Ихлас мәхәлләбездә уку-укыту эшләре буенча мөдир Розалия Идрис кызы Халикова. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Хәерле көннәр булсын барчаларыбызга да. Розалия ханым, сез инде соңгы 10 еллар эчендә бик күп дини хаятыбыз, дини мәгышәтебез буенча тәҗрибә тупладыгыз. Мөслимәләр ханымнар ойышмасы. Әлбәттә, менә бөек ғалимнәребездән булган Риза Фахреддин тәрбияле хатыннары булган милләт тәрбияле дип безгә нәсихәт итә. Безгә мәгълүм булуынча, сезнең низамнама устав буенча да төп вазифаларыгыз шуннан гыйбарәттер дип уйлыйбыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Сезнең һәрвакыттагы шәйенде хәзрәт фикерегез дөрес. Аллаһка шөкер, без менә шушы бүгенге көндә шушындай хезмәтебезне алып барабыз. Аллаһ Раббыбыз ризалыгы өчен инде бу безнең мөслимәләр, Башкортстан мөслимәләр берлеге Башкортстанда ул инде Россия буйлап бөтен Россия мөслимәләр берлегенең урындагы филиалы 14 елдан оешты Башкортстанда. Бүген инде 22 ел дигәнгезчә. Һәм Аллаһка шөкер, бүгенге көндә безнең 30 районда, районнарда, район күләмендә шушы оешмаларыбызның бүлекчәләре бар. Бүлекчәләре бар. Сез әйткәнчә, уставыбыз буенча, әлбәттә, безнең иң беренче уставтагы максатлар дибез бит инде. Уставтагы максатлар иң беренче безнең мөслимә, ислам динендә булган хатын-кызларыбызны барлау һәм берләү, аларны җыйнау, аларны бергә туплау һәм инде шушы дини эштә дә, һәм инде иҗтимагый эштә дә актив катнашуга юнәлтү. Иң беренче менә уставтагы безнең максатыбыз шундый алдыбызда тора. Һәм икенчесе тора, әлбәттә, инде тәрбия. Тәрбия кайда әниләр, кайда нәнәйләр, анда үзегез беләсез тәрбия, милләтләрне үзегез әйткәнчә, Ризаетдин Фахреддин безгә җиткергәнчә, милләтләрне әниләр тәрбияли. Бар халыкны әниләр тәрбияли, шуңа да инде безнең уставтагы низам буенча да хатын-кызларыбызны, яшь кызларыбызны, балаларны тәрбияләү, әлбәттә, тәрбия ислам диненә нигезләнгән. Розалия ханым, менә айларның султаны мөкаддәс Рамазан дәвам итмәктә. Бу бит инде мөхәббәт, өлфәт, сөю, сәгадәт күрсәтү айы. Сөйкле пайгамбәребез бу җәһәттән тагы да шундый нәсихәтләр безгә әйтә. Ата-анага ярдәм итү, хөрмәт күрсәтү, ураза тотудан, намаз укудан, зәкәт бирүдән, хаҗга барудан, хәтта ислам юлында иҗтиһад итүдән тагы да өстенрәк, фазилетлерәк дип буйра. Әйтегез әле, менә шушы пайгамбәребезнең шушы нәсихәтләре юнәлешендә сез нинди хезмәтләр алып барасыз? Әлбәттә, шундый хәдисне искә төшердегез, хәзрәт,
Білгенігіше, онда бит пиғамбарыбыз саллаллаху алейхи саламнан сұрайлар, Аллах қаршында ин хайырлыға мәлінәрсі. Ин хайырлыға мәлінәрсі, ин бірінші әйлбетті енді пиғамбарыбыз Мұхаммад саллаллаху алейхи салам айты, ин бір хайырлы нәрсі уақытында оқылған намазды, һәм икіншісі әлбетті ата-анаға хүрмет. Ата-анаға хүрмет, һәм инде мында тағын нәрсе искә төшерәсе килә бер хадисне пиғамбарыбыз саллаллаху алейхи саламның ата-ана шулкадар шулкадар зур дәрәҗәдә һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлләм әйтә, Аллаһның ди рәхмәте ризалыгы әти-әнинең ризалыгы белән, Аллаһның ашуы әти-әнинең ашуы белән ди. Аллаһ сакласын, менә бу хәлдә калудан без инде күпләрне күпләрне кисәтергә тырышабыз. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръанда да бит бик безгә шулкадар зур насихәтләр бирә. Аллаһ Раббыбызга итагать итегез ди, һәм әти-әниләрегезгә итагать итегез ди. Бер ничә аятлар бар, һәм әти-әнигә дуалар кылырга безгә буйыра, һәм безнең әле ул балалар буларак үстебездә ваҗиб, обязательный әти-әниләребезгә дуа кылуда. Һәм менә шушы яктан әлбәттә инде без үзебезнең хезмәтләребезне алып барабыз, әйткәнемчә тәрбия, тәрбия эшендә бит инде гомум әйткәндә ислам дине ул бөтен булмышы белән тәрбиягә хезмәт итә. Кайсы гына өлешен алсаң да, акыйда өлешен аласыңмы, аның фикх өлешен аласыңмы, әхлак өлешен аласыңмы, бөтен ислам кешенең кешене тәрбиягә, тәрбиягә нигезләнгән. Менә шушы яклап әлбәттә нинди генә укулар булсынмы, нинди генә очрашулар булсынмы, нинди генә түгәрәк өстәлләрме һәм конференциялар әлбәттә безнең һәр беребезнең бигрәк тә хатын-кыз буларак, әни буларак менә шушы милләтләрнең киләчәген тәрбияләү, бигрәк тә әти-әниләребез олыларга кадер хөрмәт күрсәтү бездә инде менә шушы нине без алга куябыз. Шушы сорауларның иң беренче. Разал Идрисовна, менә сез Башкортстанның төрле төбәкләреннән ханымнарны, милләт аналарыбызны, данлыклы ханымнарны, укытучыларны, галимәләрне җыеп, еш кына ихлас мәчетебездә гаилә ул мәхәббәт мәктәбе юнәлешендә конференциялар үткәрәсез. Менә шулар хакында да бәян итегез әле. Әлхәмдүлилләһ, безнең инде менә Аллаһка шөкер 11 елдан бирле, 11 елдан бирле Ихлас мәчетендә бүгенге көндә инде ул вакытта әле безнең Башкортстан мөслимәләр берлеге оешмаган иде. Менә шушы Ихлас мәчетендә ханымнарыбызны районнардан, хәтта күрше өлкәләрдән китереп шушында башлангыч дини гыйлем бирү, дини тәрбия бирү безгә шушы хезмәтебезне башлауга да бер этәргеч булды. Һәм инде 14 елдан инде без Башкортстан мөслимәләр берлеген оештырып, менә шушы эшебезне Ихлас мәчете белән берлектә алып барабыз. Чөнки без иҗтимагый оешма. Иҗтимагый оешма булгач, без дини укулар үзебез генә алып бара алмыйбыз. Шуңа күрә безнең укуларыбыз, хезмәтебез Ихлас мәчете площадкасында бара. Шулай хезмәттәшлек кылабыз Ихлас мәчете белән. Һәм безнең укуларыбызда, дини укытуларыбызда Ихлас мәчете укытучылары үзләренең хезмәтләрен куялар. Менә монда әйтәсем килә инде, ничек кенә карасаң да, ничек кенә карасаң да, хатын-кыз хатын-кыз. Ул һәр вакыт тәрбияче. Аның бәлки әле бернинди гыйлеме булмаса да, педагогик белеме булмаса да, психологияны белмәсә дә, Аллаһ аның күңеленә салган. Аллаһ аның күңеленә салган шундый мәрхәмәт, шәфкать иясе һәм тәрбия иясе. Менә шушы хатын-кызларыбызны инде без дини яктан ныгытып, дини тәрбияне аңлатып, чөнки үзегез беләсез, светский мораль дигән нәрсә бар, дини мораль бар шулай бит. Менә монда аерма бар, әлбәттә, менә аларны да җиткереп, Аллаһ Раббыбызның динен һәм аның тәрбиясен, иң күркәм тәрбияне без хатын-кызларыбызга җиткерергә тырышабыз, әлхәмдүлиллаһ. Разалия ханым, менә сез әхлакый кадриятларның иң нишкә кылларын әле Şirtəsiz, alar turunda silisiz. Mənə Süyüklü Peyğəmbərimiz bu cəhətdən tağı da şundu nəsihət eytə. Cənnətnin xoş isi 500 yıllık oradan gelir. İndi kim ata anasın rəncitsə, tuğanların kəmsitsə, onlar bilən ayırılıp, onlardan başqa ömür kişirsə, ул кеше бу хош исләрне тоймас дип тә бәян итә. Күрәсез, безнең милләтебез, халкыбыз менә шушы пәйгамбәребезнең шушы нәсихәтләрен ничек гамәлгә ашыра дип уйлыйсыз?
Бүгінгі күнде әлбетте төрлі хәлләр бар. Төрлі хәлләр бар, чөнки үзегез беләсез, бүген бүтән ғалам, бүтән дөнья буйлап глобализация дибез бит инде. Менә шушындай гомумләшү халәте дип әйтим инде, менә үзебезнең әйткәндә инде глобализация бара. Һәм монда әлбәттә үзегез күрәсез, интернет челтәрләре булсын, башка нәрсәләр, башка аралашулар бигрәк тә бу яшьләребезгә уңай тәсир итүгә караганда тискәре тәсир дә ясый. Тискәре тәсир дә ясый нәрсәдән, чөнки менә безнең тамырларыбыз тиешенчә менә сакланмый дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә менә шушындый заманда милләтләр югалалар, шулай бит, телләр югалалар, әхлаки кыйммәтләр югалалар. Чөнки менә безнең шушы челтәрләр булу сәбәпле, һәм инде яшьләребезнең монда бит границалар юк. Ул может теге ил белән аралашырга, бу төркем белән аралашырга, тегеләр белән аралашырга, фикерләре буталарга, һәм башка, һәм башка. Менә шушындый вакытта, әлбәттә безгә тырышырга кирәк үзебезнең милләтебезне, милли үз аңлык дибез бит инде, шулай бит. Үзебезнең телебезне, ә бигрәк тә үзебезнең динебезне саклау. Чөнки әгәр динебезне саклыйбыз икән, иншаллах, телебез дә, милләтебез дә һәм тамырларыбыз да нык булачак. Бу вакытта нинди генә глобализация булмасын, һәрбер кеше үзе булып кала. Үзе үзенең аңы урында булачак, һәм милли үз аңлыгы да үз урында булачак. Ә бу ни өчен кирәк? Чөнки бүгенге көндә юкка гына бу елда менә билгеләнмәде бит. Быел инде Россия буенча год наследия, год культурного наследия народов России дип атала. Монда тоже менә безнең хөкүмәтебез тарафыннан һәрбер милләт үзенең әлбәттә нигезләрен белергә тиеш, үзенең мәдәниятен белергә тиеш, үзенең телен, үзенең культурасын өйрәнергә тиеш. Үзен теге гомум атмосфера булганда да һәркем үз йөзе белән булырга тиеш. Менә ничек яланда чәчкәләр бер-берсенә матурлык өстиләр, шулай бит, төрле-төрле чәчкәләр. Без менә шундый булырга тиешбез. Бер генә төрле булып, бер генә фикер белән, динсез, телсез, милләтсез без аның белән тормышта рәхәт һәм шатлык таба алмабыз. 7 майда Башкортстан Җөмһүриятендә Халыкара Ислам эшмәкәрләре берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим уку ярышы үткәрә. Әлеге чара Бөек Болгар дәүләтендә Ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. Хакыйкат белешмәсе Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Теләктәшләребез Русия мөселманнарының Үзәк диния нәзарәте, Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте. Хөрмәтле тамашачылар, бүген мәктәбер шәхесләребез рубрикасында Башкортстан мөслимәләр берлегенең җитәкчесе Розалия Идрис кызы Халикова. Розалия ханым, нәүбәттәге бер сорау. Күптән түгел бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе Василий Габдулгаяз улы ислам дине татарлардан башка яши алыр. Ләкин татарлар исламнан башка яши алырмы дигән канатлы фикерләрне әйтте. Әйтегез әле, бу мөкаддәс фикерне сез ничек бәялисез? Мин нинди изах бирәсез моңа? Бик шатланып аны кабул иттем. Әлхәмдүлиллаһ, үземдә ишеттем һәм шул кадәр тирән фикер. Менә сез алда гына әйттегез, сораулар бирдегез. Әтиенегә хөрмәт булсынмы, шулай бит, туганнар белән аралашу булсынмы, һәм башка менә гаилә мөхитендә булган аралашулар булсынмы, менә булар әгәр югалса, без ничек яшәрбез дигән сез фикерне әйттегез, шулай бит. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз буларны һәрберсен билгеләгән. Ул бөтен тормышны безнең илаһи низам белән билгеләгән. Шуңа күрә, әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә аңлата, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә дә безгә җиткерә, туганнар белән аралашу да тиешле кимәлдә булырга тиеш, тиешле дәрәҗәдә, әти әнигә хөрмәт тә тиешле дәрәҗәдә. Әгәр инде без телибез икән шушы дөньяда безнең ризыгыбыз да бу хадис белән килә, ризыгыбыз да киң булганын теләсәк, гомеребезнең озын булганын теләсәк, бәхетле дөнья ахирәт иминлегенә ирешергә теләсәк, әлбәттә әти әнигә хөрмәт тә, туганнарны да хөрмәтләү һәм башкалар хакын хаклау да булырга тиеш. Менә инде Василий Гаяз улының шушындай канатлы сүзләренә килгәндә, ул дөрес,
Мында әйтәсем килә, Шиһабетдин Мәрҗәнинең дә сүзләрен китерәсем килә. Ул нәрсә ди? Менә безнең милләтебез турында. Милли телди, милли киемди, гореф-гадәт диндә булмаса да, ул динне саклый ди. Күрәсезме, менә әйткәндә әйткән глобализацияга тукталып киткән идем. Шулай бит. Менә шушы үзебезнең нәселләребезнең ныклыгын саклар өчен, милләтебезнең чәчәге туын теләсәк, һәм инде әлбәттә башка милләтләр арасында чәчәге атып утырган милләт буласыбыз килсә, без Аллаһ Раббыбызның динендә булырга тиешбез. Чөнки үзегез беләсез, Аллаһ Раббыбыз чиксез кадир, ул безнең бернинди гамәл гыйбадәтебездә дә мохтаҗ түгел, без аңарда мохтаҗ. Без аның динендә мохтаҗбыз. Һәм әйтәсем килә инде, аятларда бар бит Коранда. Аллаһ Раббыбыз әйтә, мин сезне ди төрле-төрле милләт итеп яраттым. Сез бер-берегез белән аралашыр өчен, бер-берегездән яхшы үрнәкләр алыр өчен ди. Шуңа да инде әлбәттә тагын әйтәсем килә, Аллаһ Раббыбызның үзгәрмәс аның шундый принциплары бар. Кем Аллаһны зурлый, Аллаһ аны зурлый. Менә Василий Гаязовичның сүзләренә бу тап килә инде. Инде Разалия ханым Коръан аятларына сез ачыклама бирдегез. Менә тагы да шундый бер аят бар. Кем нишек үлчәсә, үзе дә шулай үлчәнер. Әйе. Кем нишек хөкем итсә, үзе дә шулай хөкем ителер. Әйе. Диләр. Менә бу безнең ислам яшәүебезнең нигезенең асыл ташларының фикре булганын телибез. Әйе, әйе, шулай, шулай. Чөнки монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтә бит, менә сез ничек телисез үзегезгә карасыннар дип, сезнең белән ничек аралашканнарын телисез, нинди кимәлдә, нинди дәрәҗәдә, сез үзегез дә шундый булыгыз. Менә бу аят белән мин тагы да фикерне шунда юнәлтәсем килә, Разалия ханым. Без сезгә инде мөгаллимә, бер милләт анасы буларак карыйбыз. Ә ананың, ана кешенең дұғасы һич шиксіз қабыл болашақ. Ол аталарының да дұғасынан яқынырақ, тезірек қабыл болушы дұға. Ол ананыкы, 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 һәм атаныкы дилер. Разалия ханым, менә халқыбыз, айларының сұлтаны, бұ жиһан, бұ ғаламге Рамазан келді, тәбрик сөзләрегізіне, нәсихәтләрегізіне, һәр үйгә ям, тәм, илһам бирә торган нәсихәтләрегезне мин сезнең ишеткәнем бар. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил галамин. Аллаһка шөкер. Рамазанларга без җиттек. Раббыбыз насыйп итә Рамазанда яшәргә. Һәм инде монда сезгә җиткерәсем килә, хөрмәтле телевизор караучы кардәшләребезгә җиткерәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның нәсихәтләре. Чөнки аның нәсихәтен дә өстен бернинди нәсихәт тә юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Рамазанда 4 нәрсәне калдырмагыз ди. 4 нәрсәне калдырмагыз ди. Иң беренче әлбәттә ла иляха илляллаһны күбәйтегез ди. Икенчесе ул әйтә тәүбәләр күбәйтегез ди. Мөмкин гарәпчә дуалар белән, мөмкин үзебезчә, мөмкин гади генә әйтеп исебезгә төште икән, я Раббым, гынахларымны кичер инде дип әйтсәң дә, ул да тәүбә, алхамдулиллаһ. Һәм инде өченчесе әйтә, сез ди Аллаһ Раббыбызга җәһәннәмнән сыйыныгыз. Рамазанда күп сорагыз җәһәннәм утларына салма Раббым дип. Һәм инде дүртенчесе Аллаһ Раббыгыздан ди җәннәтләрне сорагыз ди. Һәр бер көнне нинди генә вакыт булса да, намаздан соңмы, булаймы, китеп барабызмы, искә төште икән, я Раббым, җәннәтләреңне насыйп ит инде безгә дип сорарга кирәк. Шуннан инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә тагын бер нәсихәт бирә. Шул кадәр дә күңелле безгә шушындый да киң нәсихәтләр, ул нәрсә ди? Рамазанда ди Аллаһ Раббыбызның күкләрендә рәхмәт ишекләре ачыла ди. Үзегез беләсез, Рамазанда Аллаһның рәхмәте яңгыр кебек ява ди иле. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, сез ди Аллаһ Раббыбыздан сорагыз. Шушы Рамазанда ачылган, Раббым, күкләреңдәге рәхмәт ишекләре безнең өчен кыяматкача кадәр булган нәселләребез өчен, бар халык өчен мәңге ачык булсын дип сорагыз ди. Менә инде шушы нәсихәтләрне җиткерәсем килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва салламның. Һәм инде бар кешеләргә дә, бар кешеләргә дә иминлек, дөньяларыбызга, гаиләләребезгә тынычлык булсын. Раббыбыз Аллаһ һәр барчаларыбызга тән сәламәт
тәгі жан тыныштығы, иман байлығы, көңіл байлығы беріп, өзі құшқандарыны өтәп тыйғандарынан тыйылып, дүнияның һәм мәңгілікнің бәхет сәғадәтләренә ирешергә насыйп булсын, һәм инде рамазанларның қадыр кешәләренең тулы саваплары насыйп булсын ирешергә һәр баршаларыбызга да. Рәхмәт үзегезгә, Гаразалия ханым. Без дә иманыгыз көчле булсын. Басқан үзләрегезгә гөл ясын дип, сезгә хезмәтегездә җиңеллек, куәт, дәрт телеп, һәм гаиләгезгә дә җәүһәрле мәхәббәт теләп, сезнең белән бүген аралашу, фикрегезне милләткә җиткерүегез белән бик сөендек. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге программабыз инде үзәгенә якынлашты. Сезгә тагы да җан тынычлыгы. Бер булып, тере булып, эре булып. Гамәлдә һәм фикердә бер булып яшәүләр насыйп әйләсен. Рамазан айында да хезмәт бары тик хезмәт белән генә. Халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән сыйфатлары дәвамлы булсын дип сезнең белән хушласабыз. Исән имен булыгыз. Бик якында очрашулар тәкъдирендә. 20 майда Башкортстан Җөмһүриятендә Халыкара Ислам эшмәкәрләре берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим уку ярышы үткәрә. Әлеге чара Бөек Болгар дәүләтендә Ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. Хакыйкать белешмәсе Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Теләктәшләребез Русия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте, Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте.